Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 26 марты шәршәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Игътибар, безнең кыска дулкындагы ешлык һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Бүгенге чыгарылышта Коръән сүрәсе һәм татарча аңлатмасы, соңгы хәбәрләр, фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырыбызда Коръән Кәримнең Кадр сүрәсенең 1-нче алып 5-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Рахман ва Рахим булган Аллаһ исеме белән. Хакыйкать шулдыр ки, без аны Коръәнне Кадр кичәсендә иңдердек. Кадр кичәсенең ни икәнен беләсеңме? Кадр кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк. Ул көндә фәрештәләр ва изге рух Җабраил Раббының рөхсәте илә аның әмерләрен җиренә җиткезер өчен бер-бер артлы иңеп кенә торулар. Кадр кичәсе, иминлек кичәсе таң ата башлаганга чаклы дәвам итәр. Мөхтәрәм шәрәфсез, Коръән Кәримнең Кадр сүрәсенең 1-нче алып 5-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Тапшыруларыбызны соңгы хәбәрләр белән дәвам иттерәбез. Сүрия Израильнең көнбатыштагы Дәрә төбәген бомбалауын гаепләде һәм Тель-Авивның суверенлыкны бозу һәм ватандашларына каршы эшләгән җинаятләр белән бәйле халыкара тикшерү үткәрелүен таләп итте. Коя шәһәрчеге тотылган артиллерия утында кимендә 6 кешенең гомере өзелде һәм берничәсе яраланды. Израиль-Фәләстин каршылык хәрәкәте Хамас барлык тотыкларны иреккә җибәргәнгә кадәр Газада тагын да күбрәк җирне яулап алу белән янады. 18 мартта Израиль утны туктату килешүен бозып, һавадан һәм җирдән һөҗүмнәрне башлады һәм Газадагы чагыштырмача тынычлыкны шәлпәрәмә китерде. Моңа карамастан арадашчылар утны туктату килешүен коткарырга тырыша. Шул арада Израиль саклану министры Исраиль Кац Хамасны юк итәргә шандырды. Быелгы Оскар тантанасында бүләк алган фәләстинле режиссер Хамдан Баллал кыйналды һәм сак астына алынды. Израиль көчләре иреккә җибәргәннән соң белдерү ясады һәм бер израильле күчеп утыручының үзенә һәм өенә берничә тапкыр һөҗүм итүен, дүшәмбе көнге вакыйгаларның шуның дәвамы булуын сөйләде. Хамдан Баллал Noaderland башка җир юк документаль фильменең Оскар бүләген яулаган режиссеры үзенә Израильнең канунсыз килеп урнашучылары тарафыннан күрсәтелгән җәбер, зулым һәм көч кулланулар турында сөйләде.
söyledi. Reuters agentlığına bildirgençe Ballal mundan alda kuşisinin üyüne hücum etüşlerini düşüre. Şundan soň ul üz üyün saklaw üçün kişin tışta kütüp tura. Egerde urnaşuşular ýa-ise harbiler üyüme hücum etse olaryny toktatyrga tiledim dip söýlüyor polisiýa sogastyndan çykkandan soň. Ballal üzün jerge etip ýygularyň gaskerileriniň tururga buyurup kışkırıwyn hem kural bilen ýanawyn jitkire. Urnaşuşularnyň birsi anyň başyna futbol topu kebek tibip jibergen. Ballal ivrit tilinde süýleşmi, ämma hüjum wagtynda urnaşuşularynyň öz isimin hem Oscar sözün äýtüwin işitgen. Olaryň meňa mahsus hüjum itlerini anladym diýip aýtdy ul şeşembe günni hastahanada bergen interwýusunda. Washington hem Kiev Suud Arabstanynda kıska kilişüler uzdurdy. Ukraina hem Amerika wakaýatlary arasynda eňgeme sagatlar boyu dowam etken hem soňundan birnindi utny tuktatu iglany ýasalmagan Russiýa hem AQSh süýleşүүлerinden soň boldy. Ukraina döwlet başlygy Volodymyr Zelenskiy Russiýany süýleşүүлer wagtynda tüzülgen utny tuktatu kilişülerin manipulasiýalawda gaýyplady. Russiýa Zaporojye atom tyş stansiýasyny Ukrainaga topşuruny kiri kakdy. Grenlandiyalılar öz watanlarynyň AQSh, Russiýa hem Xitay arasyndaky gündeşlikniň qurbanyna öwrülüğüne burşula. Global jylynuw Arktikaga ýol açkanda Trump'nyň Grenlandiýany öz kontrolüne alu tilegi olarynyň beýsizlikke toba ýolun kirteler dip gurkalar. Bu gurkular AQSh ilbaşy orunbasary J.D. Vance'nyň hatyny Usha Vance'nyň bu atnada Grenlandiýaga milli şana ýaraşynda gatnaşuu üçin kileşegin ýyglan etüğünden soň tagynda küçeýdi. Şulaýok milli eminlik kiňeşçisi Michael Olds hem energetika ministri Chris White da Grenlandiýanyň tün ýagynda urnaşkan AQSh harbi bazasyna sefer ýasaýjak. Bu haber Grenlandiýanyň AQShga goşuluga garşy çykkan ýaňa parlamenti soýlangandan soň 2 gün ötüge bilgili boldy hem Trump'nyň tübekni anneksiýelew tilegen gobatlawy bilen başlangan kirinkilikni artdyrdy. Biz beýsizlik hem demokratiýa bizning şit güýçler täsirinden saklanywyny talap etebis diýip bildirdi wazifasyndan ketüşi premier minister Mute Boroup egedi. Grenlandiya 1721 ýyldan birli Daniýaga beýle hem indi distelerçe ýyl beýsizlikke toba ýol sala. Bu maksatny köpçülik Grenlandiýalylar ýakly, lekin olar munyň goýşan hem niçik bulurga tiýişligi turunda bahasleşe. Alar Daniýany AQShga almaşdyryrga tilemi. Günýa Koreýada guruluk hem köçlü jiller getirip çygargan urman ýangynlary ele hamon dowam ete. Ol kiminde 18 kişiniň ölümine, 200'den artyk gurulmanyň jimirilýüne hem 27 000 kişiniň evakuasiýalanýyna sebäpçi boldy. Urman ýangynlary 43.330 akr meýdanny ýandyrdy. Zarar görgen gurulmalar arasynda 1300 ýyllyk buddist gybadethanasy da bar. Bu soňky haberler idi. Biz barыбыз моңа şahit bulduk. Gündelik turmuşta kullanıla turgan, şanyşly dip sanagan marka kinet kine ýokka çyga. Kodakny oýlagys, goýşandyr fotografiýa patşasydy. BlackBerry her kim kolunda tutarga tilegen telefon, ýa-ki Nokia, legendar kerezli telefon çygaruşy. Bu brendlar her jerdeydi, ämma bugün alar ýa bütünlüği ýokka çykdy, ýa ise ýoňa buğunlar bilmi turgan halga galdy. Hazır ise bu isimlikke tagyn bir tanylgan brend üsteldi, Tupperware. Milyonlarca kişinin turmuşun özgertken rizik saklaw kabı markası tiz özgerüşçü dünyada özünün ähemiyetini saklap kalu üçün yıllar boyu kireşkenden soň bankrotlyk eglan etdi. Şulay etip nerse buldy soň goýşandyr güçlü bulgan brendlar nik öz urunlaryny ýogaltdy. Bu bölükde biz Tupperware'nyň ösüşin hem tüşügün qararbız. Mundan tyş Kodak, BlackBerry hem Nokia'nyň okşaş sabaklar berýän görürbiz. Tupperware really loves it. Tupperware 1940-njy ýyllarda AQShda üýlerde alıştırgysız markaga öwrüle. Himiýeşi Earl Tupper uylap tapgan eligi plastik sawutlar neft arındyru prosesiniň golduklaryndan ýasala. Bu sawutlar rizik saklaw üçin kullanıla hem kişilerge israf etini kimitirge buluşa. Bu ise 2-nji Bütün dünýä suguşundan soň bik mühim bula. Tupperware bara tik rizik saklawgyna tügül, ol Tupperware kişileri neçesinde medeni hareketke eýlene. Bu uşunlukda hotyn kızlaryny siz satu vekilleri etip kullanışı gadeti bulmagan marketing strategiyasıydı. Hotyn kızlar üzülerinde Tupperware kişileri ütkerip, tovarlarını turudan tura duslarına hem kurşilerine sata.
Дистәләрчә еллар буе әлеге маркетинг модели эшкә ярый һәм ширкәт AQSh'тан читтә дә үсә. Әмма сатып алу гадәтләре үзгәргәч, Tupperware кыенлыклар кичерә башлый. Онлайн сәүдә һәм яңа көндәшләр иске ысулларның нәтиҗәлелеген киметә. Заманга яраклашу өчен ясалган тырышларга карамастан, Tupperware элеккеге данын кире кайтара алмый. Ахыр чиктә бурычларының артуы һәм сатуның кимүе сәбәпле ширкәт банкротлык игълан итә. Kodakның хикәясе исә киләчәкне иҗат иткән, ләкин аңа әзер булмаган ширкәтнең гадәти мисалы. 1970 елларда Kodak санлы фотографияны уйлап таба. Бу фото тасмаларны алыштыручы технология, әмма ширкәт үзе аннан файдалана алмый. Sony һәм Canon кебек көндәшләре санлы камералар белән алга китеп барганда, Kodak тасмага ябышып кала. Ширкәт моны аңлап, арттан куып җитәргә тырышканда, соңга калынган була. 2012 елда Kodak банкротлык игълан итте. Бу 100 елдан артык фотография дөньясында хакимлек иткән ширкәт өчен аяныч. BlackBerry еллар буе һәр кемнең хыялындагы телефон иде. Аның кичкенә генә клавиатурасы бар иде, бу электрон хатлар язуны җиңеләйтте. Әмма Apple 2007 елда iPhone-ны чыгаргач барысы да үзгәрде. Аның зәвыклы дизайны һәм сенсорлы экраны BlackBerry телефоннарын искергән итеп күрсәтте. BlackBerry акыллы телефоннар чорына керә алмады. Бүген ширкәт телефон чыгарудан туктады һәм эшчәнлеген программа тәэминаты, аеруча кибер куркынычсызлык аланында дәвам итә. Бу мисаллар иң танылган брендларның да вакыт талабына карап үзгәрергә тиешлеген искәртә. Бу ноктада Nokia турында әйтергә кирәк. 2000 елларның башында Nokia кәрәзле телефоннар арасында иң танылганы иде. Аның телефоннары нык, ышанычлы һәм һәр кемнең кулында. Әмма BlackBerry кебек Nokia да акыллы телефоннарга күчүдә әкрен иде. Nokia заман белән бергә атлау өчен Microsoft белән хезмәттәшлек итеп Windows телефоннары ясап чыгарды, ләкин бу эшкә ярамады. 2016 елга Nokia телефон ясаудан туктады. Бүген ширкәт телекоммуникация аскырмасы белән шөгыльләнә, кәрәзле телефоннар эшендә лидер булган көннәре еракта калды. Башка берничә ширкәт тә кыенлыкларга очрады. Кайчандыр дөньяда иң зур уенчык кибетләре шелтәренең берсе булган Toys R Us $5 миллиард бурыч сәбәпле 2017 елда банкрот булды һәм AQShtагы кибетләрен япты. Әмма яңа хуҗалары җитәкчелегендә кире кайтырга тырыша. 2000 елларда Facebook белән ярышкан социаль медиа платформасы Orkut популярлыгын югалтты һәм Google аны 2014 елда япты. Нигез салучысы Orkut бөек көктән хәзер платформаның яңа версиясын эшли. Toshiba ширкәте банкротлык игълан итмәсә дә, финанс җәнҗаллар сәбәпле зур кыенлыклар кичерде. 2021 елда инвесторлар төркеме аны сатып алып, шәхси ширкәткә әйләндерде. Шулай итеп аның күп еллык иҗтимагый компания тарихы тәмамланды. Tupperware булсын, Kodak яисә Nokia булсын, бу хикәяләрдән чыгарылачак сабак шундый. Бары тик инновацияне җитәрлек түгел. Даими үзгәрүче дөньяда компанияләр гел яраклашырга тиеш. Моны эшләмәгәннәр тарихта эреп юкка чыгу куркынышы белән очраша. Тик хәл бөтенләй өметсез түгел. Кайбер брендлар яңа юнәлешләргә күчә яисә үзләрен көчле хис иткән тармакларга игътибарларын юнәлтеп, кабат аякка баса. Бу бүлекне тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр үзегезне камилләштереп, хәбәрдар булып торыгыз. Бу подкаст TRT World мәкаләсеннән адаптация ителде. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıylı tınlauçlarımız buyuma nepis ora zaman yolga kirgen baresinde habarlasamız.
Ramazanda orazadın hikmetlerinden birevi nefis terbiyasına karagan beti bolgan. Nav yagına em kuday bir neşe hikmet salgan. Sosunlardan bir kesegi nav hakikatlar bolgan. Nefis er daim özünün erkinligin tilegen, em özünü davamlı sosu sıpatta bilgen. Tilegenim ne bolsa men onu etermen, benim etkenlerime eş birev karısalmaz, men erzattı bilirmen, de öktünüp bastikken. Ziyadası sosu nefis, bir yaktan em özünü üşünlükten köp erek, kuş iyesi bilip, bari isterimdi men bir basıma etermen, kaysi isim bolsa bolsun, öz kuşum men yasarman, dep öz özüne, esine kaytıp gelse, er tilegenine uyup, sosunlardı etkendi, işinden gelip tiler. Ayrıyeten sosu nefis, eşbir zaman özünün sonsuz nimetlerminen karanıp beslengenin oylavını tilemegen. Ziyadası bay bolsa, ayrıyeten kuşu bolsa, gaplet tağı kömök berse, beri onun bolmagan, kolu aslına kirgen, özü malı bilgeni, haktın bergen nimetini, baskasının kolundan tarta berip zormunan, kırsızlap alganday, yanvarday, aşap yutkan. Mine nav şerepli mübarek Ramazan'da en baydan en yarlıga erkindi nefsi savlay özünün üşünlöy mal iyesi bolmaganın ev özü erkin bolmay aslı küşsüz kul bolganın Allah emir etmese en bürtököy en yengil bir zatı etalmay ortalıkta kalganın misal bolsa kolunu suga sozalmaganın anlay verip özünde bar bilgeni ötürük Rablıktan erek turgan. Kul bolganını anlap, üşünley öz kulluğu şükür betke yol tapkan. Demek sıylı Ramazandın orazası nefistin öktümünü sındırıp, acizligin körsötüp, kudayga yuğuk kılgan. Yoksa nefis Rabbısını tanıgandı eştilemez. Aynı Firavunga usap, Rab olmaga avas etken. Kaysı azap tarttırılsa, sosu tamar onda kalgan. Anşa açlık azabıman, nav tamarı sındırılgan.
Mine sosu şerepli Ramazandın orazası tuğradan tuğraga nefistin firavunluk yagına tokat sokkan. Ziyadası sındırgan. Acizligin, arıklığın, tağı em yarılığın özüne körsötüp kul bolganın bildirgen. Nav barede Peygamber Muhammed Aleyhisselam ibretli bir söz aytkan. Kuday nefiske soragan. Men kimmen, sen kimsin? Nefis Kudayga aytkan. Men, sen sensin. Nefiske azap bergen. Hatta cehennemge atkan. Kayta gene soragan. So nefistin cevabı Ağustay aynı kalgan. Men, sen sensin. Kaysı azaptı berse, cevabı aynı bolgan. Sonunda Hak Kuday nefisti aş taslagan. Sonu kayta soragan. Men kimmen, sen kimsin? Nefis Kudayga aytkan. Ente Rabbir Rahim ve ene abdikel aciz. Sen benim maramatlı Rabbim, ben senin saga muhtaç, bek aciz kulunman. Sözümüzün sonunda navmanelerde bizlerge yetkerip akelgen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ga Allah'tın razı bolyağı em özünün hakkı bolgan, tağı yakışkan keppen em orazada okungan Kur'an arpi sanavunşa salat, selam aytamız. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Muhterem tыңлаучылар, татар телендәге тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәбез, безнең кыска дулкындагы ешлык һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Хәзергә менә шулар, эфирда киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.